Чираттагы ике сәламебез Иске Атлаш авылына очачак. Бүген 6 май көнне үзенең күркәм туган көнен якташыбыз Каюм Дәүләтша улы Рахманкулов каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән ихластан тормыш иптәше Роза, кызлары Зөлфия, кияве Алик, балалары Марс, Зарина, Эмир, Гүзәл, кызы Эльвина, Лилия, Масиевкадан Шурина Рива, хатыны Наҗия Аввясовлар балалары белән, Илдар, Иркә Аввясовлар котлыйлар. Атлаш, Масеевка, Тольятти, Самара, Смоленск шәһәрләреннән килгән бар теләкләрне дә укып китәсем килә. Безнең якын кешебез мәктәпне тәмамлап, СПТУда механизатор һөнәрен үзләштерә. Кулына дипломын алып, Венгрия якларында хәрби хезмәтен үтәп кайта. Аннары туган авылына кайтып, колхозда механизатор, комбайнер булып эшли башлый. Касимсот тракторында хезмәт юлын башлап җибәрә һәм бүгенгесе көнгә кадәр әле эшләп тора. Яраткан тормыш иптәшем, канәгать булу язмышымнан синең ярдәмең аркылы. Тик синең тырышлыгың белән безнең тормышыбыз тулы. 2 кызыбыз, сөеп туймаслык оныкларыбыз бар. Рәхмәт сиңа, кадерлем, барысы өчен. Сине биргән миңа Хак Тәгалә. Рәхмәт әйтәм аңа чиксезне. Яшә әле, яшә, кадерлебез 80-дә, 90 һәм 100-не. Бергә атлык гомер юлларыннан, терәк булып кына, кадерлем. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен. Яратамын сине, бәгырем. Минем иң сөекле кешем, таянышым, ышанышым, бар тормышыма якты нур сибеп торучы тормыш юлдашым. Еллар үткән сайын тормыш үтә, һаман синдә минем күңелем. Туган көнең белән чын йөрәктән тәбрик итәм сине, кадерлем. Уртак безнең шатлык, борчулар да, син бит минем ныклы терәгем. Тигезлек һәм саулык теләп кенә, син дип тибә минем йөрәгем. Гомер буе рәхмәт әйтеп яшим, язмышыма сине биргәнгә. Насып итсен Аллаһы бергәлекне гомер кышларына кергәндә. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче әтиебез, кадерле бабакаебыз. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Без сине барыбыз да бик яратабыз. Гырланып сыкланабыз, әти. Син үрнәк тә безгә, терәк тә. Әниебез һәм син тамыр җәйгән, 2 чәчкә безнең йөрәктә. Шиксез бәхет, шатлык бирә безгә, балам диеп сөеп әйтүең. Сиңа охшап, үрнәк алып яшибез, без яратабыз сине, әтиебез. Бер кайчан да картаймасаң иде, моңсулатма якты күңелең. Без телибез бүгеннең уңышын, хөрмәтен киләчәк гомернең. Котлы булсын әткәй туган көнең, нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең. Сәламәтлек, бәхет, шатлык белән үтсен синең язың, көзләрең. Безнең өчен син һәр вакыт үрнәк, безнең өчен син һәр вакыт кирәк. Хөрмәтле Каюм абый, тормыш иптәшегез һәм бала оныкларыгыз сезне туган көнегез белән котлап, алтын йөрәгегез, бар яхшылыкларыгыз өчен рәхмәт әйтәләр һәм үзләренең музыкаль бүләкләрендә тыңларга чакыралар. Җиңел тарта бергәләшеп паратлар. Кешегә дә бу тормышта кирәк бит пар канатлар. Кешегә дә бу тормышта кирәк бит пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәр кемгә пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәр кемгә пар канатлар. Озын дормалы юлларда
яшь паратлар. Гашыкларга бәхет өчен кирәк бит пар канатлар. Гашыкларга бәхет өчен кирәк бит пар канатлар. Тау менгәндә ныклы терәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәр кемгә пар канатлар. Язмыш йөртә кешене ерак-ерак якларга. Дөньяларның яме арта пар канатлы чакларда. Дөньяларның яме арта пар канатлы чакларда. Тау менгәндә ныклы терәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәр кемгә пар канатлар. Тау менгәндә ныклы терәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәр кемгә пар канатлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәр кемгә пар канатлар. Тау менгәндә ныклы терәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәр кемгә пар канатлар. Безнең энебез Каюм Дәүләтша улы Рахманкуловның 6 майда тулган көне. Без 4 кыз арасында бердән-бер тума энебез, иң якын кешебез, яраткан бер туганыбыз дип башлаганнар әлеге котлау хатын апалары Рауза, Мөнирә, Расимия гаиләләре белән. Әниебезнең бер тума сеңлесе Тәүхидә апа, аның кызлары Рәфика, Наҗия һәм Флюра. Атлаш, Карсон, Масеевка, Шиләбе, Талияти шәһәреннән язган теләкләрне рәхәтләнеп укып китәм. Газиз энебез, хөрмәтле туганыбыз, Каюм абыебыз, матур сүзләргә, олы хөрмәткә бик лаеклы син. Кайгыбызда да, шатлыгыбызда да син иң беренче ярдәм итәргә дип чабып киләсең. Бар мәшәкатьләребезне үзеңнеке кебек кабул итәсең. Якыннарыңны игелекле эшләрең белән куандырган өчен мең рәхмәт сиңа. Алдагы көннәрең саулык исәнлектә, гел уңышлар, матур гамәлләр белән генә үрелеп барсын. Кеше гомере артык озын түгел, кышлары гына озын гомерле. Авырмыйча, тазалыкта яшә, Ходай биргән шушы гомерне. Туганлыкны саклап яшик шулай, бер-беребезнең хәлен белешик. Шатлык килсә бергә уртаклашык, борчуларны бергә бүлешик. Кадерле, олы йөрәкле, җылы күңелле энебез һәм абыебыз. Синең юлларыңа шатлыклар яуса иде. Безнең өчен һәр чак шулай яшь булып калсаң иде. Котлы булсын синең туган көнең, яз аенда килгән күркәм бәйрәмең. Кабул итсен бездән шул бүләкне, изге теләкләрнең бәйләмен. Сиңа җәйге кояш нурларда аяз көннәр, иртәләр, исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр теләп, барча якыннарың дип төгәлләнә әлеге котлау хаты. Инде аның дәвамы буларак тапшыруда матур җыр яңгырый. Рәхим итеп тыңлагыз. Яшәп булмый ялгыз гына, кирәк безгә якынна. Күңелләрнең түреләреннән үтмәсенләр салкыннар. Туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең түреләреннән чыга бит ул шул теләк. Шулы
кайгысы. Тілмәсін бәгірі бізіні, юғалтылар ашысы. Туғанын туған үшін керек, біз бір-бітіні болайық демек. Күңіллерінің түрлерінен шыға бит ол шулы тілек. Туғанын туған үшін керек, біз бір-бітіні болайық демек. Күңіллерінің түрлерінен шыға бит ол шулы тілек. Бірге бізді бит күшлі, иңне-иңге куйғанда. Матур ойлары білән яшәп, күңіл жырлап тұрғанында. Туғанын туған үшін керек, біз бір-бітіні болайық демек. Күңіллерінің түрлерінен шыға бит ол шулы тілек. Туғанын туған үшін керек, біз